Навяжем солдату деп. Мына смс-ка Наташаныкі. Зәйдә яшәүче Исламия Олейникова дәваханәдә ятканда хәрбиләр өчен өен уйык башлар бәйләүче хатын-кызлар төркеме турында белеп ала. Авыру булуына карамастан кайту белән кулына нәҗеп тотып, элекке шөгылен яңарта. Бар күңел җылысын салып, солдатлар өчен ярдәм әзерли башлый. Яңа елга хәтле бәйләдем, 18 пар. Мына ноябрьнең 20-сендә чыкканым, мына декабрьнең 20-сенә хәтле мына мин 18 пар бәйләдем. Исламия ханым 23 февраль ватанны саклаучылар көненә егетләргә дип тагын 15 пар бәйләргә исәпли. Өен уйык башлар өчен өстәп юка носки, конфетлар, җылы теләкләр язылган хатта язып салырга онытмый ул. Поздравляю вас с наступающим 23 февраля. Олейниковларның бер танышы хәрби операция зонасында. Солдатларга барып җиткән уйык башлар өчен рәхмәт сүзләре алуы тагын да эшләргә дәрт бирә ди Исламия ханым. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.